Сәнмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы, студияда Лилия Гайтсина тоба қойбір темалар турында. Энтузиастлар бульварында кибетләрнең берсендә 14 яшьлек укучыга алкоголь һәм тәмәке продукциясе сатканнар. Хезмәткәрләр гаепләрен танудан баш тарта, җитәкчелеккә шалтырату мөмкин түгел булып чыга. Зыянлы кимерүчеләр чалаларның өйләренә һөҗүм итә. Ни өчен тычканнар ешрак күп катлы йортларны сайлый һәм алардан ничек котылырга? Билетлар сатылып беткән. Татар драма театры яңа сезонга әзерләнә. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 67 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда коронавирусның тагын 4 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 13 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 9111 очрагы теркәлде. Аларның 8028 терелгән, 49 узган тәүлектә. Россиядә яшәүчеләргә яңа ел бәйрәмнәрен гаилә белән генә үткәрергә һәм мөмкин булганча башка кешеләр белән элемтәне киметергә киңәш итәләр. Бу хакта Россия сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко белдерде. COVID-19 пандемиясе шартларында үз иминлегегез, шулай ук туганнарыгыз һәм якыннарыгызның сәламәтлеге турында уйларга кирәк. Яңа ел ул гаилә бәйрәме, шуңа күрә иң яхшысы бу вакытны гаиләгә багышларга һәм билгеле иминлек шартларын тудырырга кирәк, диде Мурашко. Аралашуны һәм җәмәгать урыннарында булуны киметү коронавирус йоктыру чылбырын өзү мөмкинлеге бирәчәк. Россия кулланучы хокукларын яклау буенча күзәтчелек һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек хезмәте дә Россиядә яшәүчеләрне яңа ел бәйрәмнәрендә чит илгә бармаска өнди. Тычканнар чалаларның өйләренә һөҗүм ясый. Бу юлы безнең кайнар элемтәгә 26:04 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, кимерүчеләр инде 15 елдан артык тынычлап яшәргә ирек бирми. Идарәче компания хезмәткәрләре бер чарада күрми. Тулырак алдагы материалда. С приманкой клеем для мышей. Мы ее устанавливаем сами. Клей покупаем за свои деньги. Бирдә тычканнар 2002 елда ук барлыкка килгән һәм 18 ел узгач та проблема хәл ителмәгән. Шәһәрдәшләр сүзләренчә, кимерүчеләрдән ничек тә булса котылу өчен алар үз акчаларына тозаклар куеп чыккан, әмма алардан да нәтиҗәләр юк. За праздничные дни 7, 8 и 6 ноября 2020 года за эти 3 дня мы поймали на клей 8 мышей. Мыши появляются в подъезде регулярно и по-прежнему забегают к жильцам в квартиры. Кимерүчеләрдән тыш йортта еш кына тараканнар да барлыкка килә. Несколько дней по одному там ночью ловлю иногда. Вот бегают откуда-то, забегают. Видимо, их кто-то травит, я так понимаю. Йортта яшәүчеләрнең сүзләренә караганда, идарәче компанияга мөрәҗәгать итү бернинди дә нәтиҗә бирми. В 2010 году еще заявление написанное. Мы же даже приносили в строй ремонт. В общем, отписки только. Хәлгә ачыклык кертер өчен без Челный строй ремонт идарәче компаниясына мөрәҗәгать иттек. Тракчылар подъездда деретизация даими айга 2 тапкыр үткәрелүен һәм халыкның бу проблемасы хакында белмәүләрен әйттеләр. Бу мәсьәләне контрольгә алырга вәгъдә иттеләр. Но обращений не было, ни заявок не было, ни письменных, ни устных обращений к нам не поступало. То есть проверка планируется? Проверка однозначно. Завтра выходим и проверим. Тракторларда тычканнар ел сайын көзге чорда арта. Бу салкыннар башлану белән бәйле дип аңлаттылар санэпидстанция хезмәткәрләре. Кимерүчеләр белән проблема хәл ителмәгән очракта чалалар 31 14 55 номеры буенча тиешле хезмәткә мөрәҗәгать итә алалар. Шуннан соң белгечләр йортны тикшереп, кирәк булган очракта кабат деретизация үткәрә ала. Лилия Гайтсина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Энтузиастлар бульварында укучыларга сыра һәм тәмәке саталар. Бу хакта безгә 14 яшьлек кызына бер каршылыксыз тәмәке һәм алкоголь продукциясын сатканнарын белеп әни кеше хәбәр итте. Әлеге хәлдән соң кызның әти-әнисе бу кибеткә килеп полиция хезмәткәрләрен чакырткан. Урынга безнең төшерү төркеме дә чыкты. Я вчера узнала, что у меня дочь курит и выпивает. И я решила спросить, кто тебе продает сигареты и пиво. Отправилась с подружкой вдвоем после школы. Они зашли спокойно, купили пиво, сигареты она им продала. Безгә бәлек булмаганнарга тыелган товарлар сатылуы күренгән видеоматериаллар юлладылар. Банки, бутылки.
Сюжет төшергән арада безнең янга мәктәп укучылары да килде. Камера артында укучылар әлеге кибеттә паспортсыз алкоголь һәм тәмәкене бер проблемасыз алып булуы хакында сөйләделәр. Я доведу это дело до конца, что вы больше не продавали малолеткам пиво. И это уже год продолжается. Биргә полиция хезмәткәрләре дә килде. 14 яшьлек кызга саткан әйберләрнең акчасын кире кайтардылар. Әмма сатучы үз гаебен танымады һәм расписканы тутыруга каршылык күрсәтте. Нәтиҗәдә сатучы хатын кызны алдагы тикшерүләр өчен бүлеккә алып киттеләр. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, Яңалыклар. Җәмәгать киңлекләрен үстерү республика программасы кысаларында яшь ленинчылар бульварын төзекләндерүнең беренче этабы тамамланды. Аллеяны реконструкцияләүнең икенче этабына 2021 елда керешәчәкләр. Киләсе елга амфитеатр, балалар өчен уен һәм спорт элементлары төзү планлаштырыла. Фонтан белән ял итү зонасы барлыкка киләчәк. Реконструкциядан соң бульвар ничек үзгәрде? Тулырак калдагы материалда. Яшь ленинчылар бульварын реконструкцияләүнең беренче этабына 101 миллион сум акча бүлеп бирелде. Бирдә җәяүлеләр һәм велосипед юллары салынган. Яңа ут баганалары шауларның аеруча да сөендерә. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, хәзер аллея буйлап тәүлекнең караңгы вакытында йөрү куркыныч түгел һәм утырып ял итү өчен яңа эскәмияләр дә бар. По-современному, вот, по-европейски, можно и так сказать. Так должно быть такой подход во всех районах Челнов. Бульвар вообще классный. Вечером прогулки, утром прогулки. Вообще очень нравится. Бульварны реконструкцияләүнең икенче этабы 2021 елда башланачак. Бирдә тагын амфитеатр төзү, яңа балалар өчен уен һәм спорт элементлары урнаштыру планлаштырыла. Фонтан белән ял итү зонасы да барлыкка киләчәк. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллы Татар дәүләт драма театрында беренче спектакльгә билетлар тулысынча сатылып беткән. Коллектив 31 сезонны Илгиз Зайниев пьесасы буенча куелган «Туйга ничә көн кала» музыкаль комедиясе белән башлый. Спектакль рус теленә синхрон тәрҗемә белән барачак. Коронавирус пандемиясе белән бәйле рәвештә театр җитәкчелеге барлык санитар таләпләрне дә исәпкә алырга вәгъдә итә. Блогерлар туры кысаларында безнең төшерү төркеменә яңартылган Татар драма театрында булып сәхнә арты белән танышырга мөмкинлек булды. Бу безнең грим бүлмәсе. Бу бүлмәдә инде артистлар әзрәк вакыт үткәрә. Без инде күбрәк сәхнәдә, бу безнең ял бүлмәсе дип әйтсәк тә була. Артистлар монда кереп үзен спектакльгә әзерли инде. Һәм инде безнең шкафыбызда, полкабызда нәрсәләр бар микән? Бу инде косметика, кызларның тылымнары, ягъни прическа ясарга, ниндидер шпилька, резинкалар, плойка, колготки, һәм инде иң мөһиме артист өчен ул сүзләр, текст. Грим салу бүлмәсеннән тыш экскурсия кунакларын бутафория осталары, костюмнар белән дә таныштырдылар. Репетицияләр залында булып буфет белән танышу мөмкинлеге булдырылды. Яңа спектакльгә әзерлек буенча оештыручылар барлык санитар таләпләрне үтәргә вәгъдә итәләр. Температуралар үлчәнәчәк, санитайзерлар куелачак һәм моны соңгы таләпләр буенча залда 50% лап кына һәм шахматный порядок. 31 сезонны театр 14 ноябрьдә кичке сәгать 6-да ачачак. Лилия Гатина, Айдар Мусин, Яңалыклар. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф. Глазная клиника Газизовых. Лечение близорукости у детей. Новый город 1408. Телефон в Набережных Челнах 35 75 75.